Җәмәгать ишеттегезме? Үз телендә сөйләшә, үз туган телендә. Үз туган телендә. Без Татарстан илендә, татар илендә, Татарстанда яшәп, тыңлыйсы кайсы вакытта татарлар урысча сөйләшеп тора. Әле килде, әйттем бит әнә бер. Казахстаннан татар малае. Әтисе әнисе татарча сөйләшә, бу урысча сөйләшә. Татарча белми. Я минем әнә теге апамның балалар малае гел урысча. Без бу нәрсә без үзебезне кимсетәбез, менә шуны аңламыйм мин. Юрий менә махсус артыннан чапты мине. Тыңлаттырыйм дигән идем. Шуны аптырата. Алар киләләр әллә каян. Үз илендә түгел, монда килгән. Яри Татарстан дип санамаслар, Рәсәй. Урысча сөйләшмиләр алар. Үз телендә сөйләшәләр рәхәтләнеп. Базарга бар, гел алар үз туган телендә сөйләшеп, рәхәтләнеп сөйләшеп яталар. Та кая барма алар үз телендә. Берничә базар алар җыйналган анда. Барасың, мин әле мазаклыйм аларны, мин әйтәм, бер татарны күрәсем килә, мин әйтәм. Ә гел шулар анда. Базар тулы алар. Саф, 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 саф. Киеме, аяк киеме, өс киеме саталар. Төрле нәрсә сата. Керсәң монда ни җимеш, кипкән җимеш саталар. Кибет саен барсаң, анда тора кипкән җимешне сатып тора шул. Тагы нәрсә? Ә безнеке белмим, алар мин барам базарга. Алар утыра, берничә кеше тора. Алар үз телендә сөйләшәләр. Мин белән сөйләшсә, сөйләшә инде ни. Урысча, әйе. Ә мин торам янына, үзара туган телендә сөйләшеп торалар. Бер дә уйламый бит менә. Теге, алар безне гел тырышалар шулай, тәнкыйтьләп. Это бескультурье, имеш, бускультурье. Вот, неприлично, имеш. Э, белмәгән кеше белми телне. Торып кеше монда белми. Ул монда туып үскән, белми имеш телне икән. Без аны телне ватып, аның телендә сөйләшергә тиеш үзара, үзара. А болар әллә каян килгәннәр, алар үзара сөйләшә дә тора, бер дә анарга, аларга берәү дә әйтми. Ник сез сөйләшәсез? Урысча сөйләш. Мин, мәсәлән, әйтмим, сөйләшә бирсен. Мин, мәсәлән, теге Кира, кира диләр, арендага биргән фатир барам, аларда анда 4, 5, 6 кеше кайсы вакытта бар анда, кунаклар килә, үзара сөйләшәләр. Мин ага колак та салмыйм, не кирәк миңа алар? Сөйләшсеннәр нәрсә. Ә бездә тотыналар, урысча сөйлә, мин аңламыйм. Ә син э, илдә торып шушында нигә өйрәнмәдең? Ул бит э, ике теллек язган канунда. Ике теллек безнең Татарстан җөмһүриятендә язган канунда, Рәсәй канунында язылган. Һәр алтынчымы маддәме, статьямы, анда имеш ни. Һәр кайсының үзенең хакы бар дип үз телендә сөйләшергә, белем алырга, белем бирергә, тагын белем алырга нәрсә дигән. Ә ник аны шулай нитәләр? Менә мин гел сораулар бар миндә, мине сораулар. Мин бер нәрсә әйтмим, мин тик сорыйм, ә ник шулай бездә? Әле тагы барып төшерәсем килә, алар гел сөйләшеп торганнар. Ә без нәрсә белән ким менә? Нигә без туган телебездә рәхәтләнеп сөйләшмибез? Кайдандыр калган шул теге күңелдә ул менә. Бала чактанмы сеңдергәннәр? Аңга, күңелгә. Менә бу кеше аңламый бит. Ә нигә кирәк ул анарга? Анын анарга бит без мөрәҗәгать итмибез. Әгәр дә ул анарга мөрәҗәгать итеп, үз телендә сөйләшсәк, шунда е әйтер бу без культура дип. Анарга не кирәк тыңларга? Тыңлыйсың килсә өйрән. Әле мин теге апамның малае әйтә, ул вакытта булмады инде дусты урыс. Ул ди татар телен өйрәнә. Менә бигрәк яхшы өйрәнгән ди, өйрәнгән дисәм, ул ди без нәрсә, без ул бит инде татарча сөйләшми. Берәү сөйләшкәнне аңларга ди. Нинди сәбәп булмаса да максат, максат. Сәбәбе нинди булмаса да, барыбер өйрәнә телне, яри. Ансы да яхшы әле. Тыңласын нәрсәне. Безнең авылда, мәсәлән, Новостройка дигән, анда без татар ягыннан киләдерик, урысча сөйләшәдек. Я безнең авылда Кайда булса татар сөйләшәдер. Урыс беркайчан да тыгылмыйдыр. Мин аңламыйм, әйдә, урыс теленә күчегез дип. Андый юк. Андый юк буладыр, юк ие, андый нәрсә. Ә монда теге шәһәргә килеп, э, э, илнең төрле төбәкләреннән КАМАЗ төзибез дип. Авылдан килә, алар урыс телен белми, аларга бакырганнар. Урысча сөйләшегез, без аңламыйбыз дип. Күп нәрсә булды, хатта мин әле э, яшьләрнең, комсомолның шәһәр комитетыннан шалтыратты, мине чакыртты күрше кабинетка. Анда редакциянең әллә шунда типографиянең мастеры утырды, марҗа. Миңа бәйләнде. Ул теге татар малае миңа шалтыратып татарча сөйләшә. Мин аңа ни урысча җавап бирим? Име бу, бу кызык миңа әйтә, нигә сөйләшмәйсең урысча? Мин әйтәм, нигә? Мин аңламыйм бит, бәлки минем хакында берәрсе яман сөйлисең. Ул сине горком теге э, комсомолда кем белә сине анда? Сине беләме? Юкны шул, алар да шул тегер сәбәп. Бәлки минем турыннан яман сөйлисеңдер. Әллә кайда э, комсомол горкомындагы имеш кеше, ул аны каян белергә тиеш ул кем икәнне? Мастер типографии имеш. Аның хакында сөйли икән. Шуның өчен шалтыратып ятадыр бәлки. Шуның өчен сөйлик әле шуны дип. Адәм баласын аптырыйм кайсы вакытта шундый наданлык имеш. Бүтән халык арасында торып, э, тың аңламасаң, синең э, хакың яри ул. Синең хакың. Теләмисең, өйрәнмә. Ә ник бәйләнергә, үз телендә сөйләшәсең дип. Без нәрсә, әллә хакыбыз юкмы үз телебездә үзара, үзара сөйләшәбез. Без сиңа бит мөрәҗәгать итмибез. Үзара сөйләшәбез. Үзара сөйләшергә булмыйдыр. Шулай бигрәк вакытында. Хәзер инде алай ник түгел инде. Хәзер йомшарды ул. Ә элек бик кырыс булды шулай. Хатта бер сүз әйтергә булмый, бер сүзгә бәйләнеп нитәләр. Хәзер Аллага шөкер үзгәреш яхшы якка бара ул. Инде ничек тә менә демократия дипме, бераз яхшы якка үзгәреш булды инде ул хатта. Әле бәйрәмнәрдә, хатта Сабантуйда урыс телендә бәрен алып баралар и Сабантуйны. Урыс телендә алып баралар и Сабантуйларны имеш. Үз илендә булып. Күп нәрсә бәйрәмнәр гел шул буладыр. Хәзер инде үзгәрде бераз. Менә вакыты бетә икән, батарея утыра икән, аккумулятор. Шуның белән тамамлыйсым килә алайса. Исән сау торыгыз. Туган телегезне онытмагыз, туган телегезне яклагыз, туган телегез белән сокланыгыз, туган телегез белән горурланыгыз, туган телегезне яратыгыз. Бу бездән ата-аналардан калган шундый мирас. Бик бай мирас ул. Атаклы мирас. Кадерле мирас. Шунын онытмыйча яшәгез. Исән сау торыгыз.